İsa'mızsız bizning qadrli qonaqlar, uzaq yıllardan kelgan qonaqlar. Rahim etiniz, пожалуйста, bizning Tatar avtonomiya Tatar uyuna. Bu şundan da Barnaul'dagı tüp Tatar üye. Biriga oyoqatlау bilen milli muhitga kelip kirasın. Yaş balalar bigirek matur kızlar, akayını söyüp maktıylar. Yaz başımda ağlar her yıl sayın, akayında bayram yasıylar. Sanduğaç ansambli, bir de ondan artık milleteşimiz yürü. Atnağa 2 tapır jıyılalar. Sanduğaç ansambli bilen Ruşan Шакиров жетекчилик ите. 3 yıl элек ул татар мөхтәрияте турында бөтенләй дә ишетмәгән булган. Молодежь, может быть, просто не знает еще, как говорится, татарской автономии, что она есть. То есть многие люди не знают об этом. Что есть организации, есть культурные сообщества, что есть представители культуры и как-то как бы еще холодно относятся к этому. То есть я сам узнал случайно, больше 40 лет живу в Барнауле и 3 года назад только узнал, что есть татарская автономия. Пришел сюда и, как говорится, полюбил ее и начал вкладывать душу, сердце и руки свои. Алтай крайының татар милли мәдәни мөхтәрияте Барнаул шәһәренең үзәгендә урнашкан. Моңа кадәр әлеге бинада бүлмәләрне җирле хакимият 1 елга гына арендага бирсә, хәзер вазгыять үзгәргән. Татарлар Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановтан ярдәм сорап мөрәҗәгать итә һәм 2018 елда бинаны 10 елга арендага алуга ирешәләр. Мы его сами капитально отремонтировали, также при помощи Татарстана, даже Татарстан нам материально помог отремонтировать, мы все отремонтировали, обставили. Пролонгировать надо? Ну, потом, да, это уже в 2028 году, я думаю, проблем с этим не будет, с пролонгациями. Татарстанның ярдәме зур ел Алтай татарларына республика, автобус, милли киемнәр бүләк иткән. Толчок получил движение вот это вот национально-культурное. Мөхтәрият җитәкчесе һәм эшмәкәр Әнвәр Әминов әлеге оешма белән башыннан ук идарә итә. Аның тамырлары Тубыл татарларына барып тоташа. 79 елдан бирле Барнаулда яши. Узган җан исәптә Алтай краенда татарлар саны 9000-нән 7000-гә калса, ягъни 2000-гә кимәсә дә, мөхтәрият милләттәшләребезне берләштереп торучы төп урын ди ул. Татары, там все больше людей, как бы, вот в татарский центр смотришь, ходят уже не только чистые татары, кто-то полутатары ходит, у кого-то бабушка, дедушка татары, многие начинают интересоваться Татарстаном, ну, конечно, это благодаря Татарстану, что Татарстан, он как лидер же во всех, начиная в экономике везде, то есть сейчас все знают, все хотят туда попасть, даже кто на экскурсию, кто туда вообще жить хочет переехать. Города татар разные. Татар везде крупь, но вот в национальном движении Биг Ас татар участвует. Вот в Барнаулда 9 тысяч татар, а вот в этих движениях участвуют, не более 500 человек, мне кажется. Татар өенә җыелучыларны милләт язмышы борчый. Бүгенге көндә ничек телне, гырык-гадәтләрне, динне сакларга, шул хакта уйланалар. Пандемияга кадәр биредә татар теле курслары да эшләгән. Татарстаннан укытучы чакыртып алалар. Аңа хезмәт хакы торак бирәләр, ләкин коронавирус бу эшне туктаткан. Сабантуя. Барнаул татарларын берләштерүче төп чара. Монда милли оешмага йөрмәгән татарлар да, милли тамырлардан аерылган милләттәшләребез дә җыела. Абийка принесла. Татар үзәгендәге музей Барнаул татарларының үткәне турында ачык сөйли. Менә бу читек биредә иң кадерлесе. Без музейны собирали, уже где-то с 10-го года, 12 елдан 2012 года. Онда китаплар, безгә Казаннан ебәрәләр, журналлар ебәрәләр, почта белән газетларны шунда тоже собирать итәбез. Бездә Барнаулда торганнар, әбиләр, бабайлар китерәләр үзләренең старинный нәрсәләрен, которые как для музея. Шушы мин монда все собираю. Вот. И чемоданларны, вот это все, одежда, киемнәр, менә монда люльканы тоже самостоятельно делать. Менә бу подставкаларны тоже ручная работа, сами делали шулай.
Барнаулда татарның икенче үзәге ул әлбәттә мәчет, татарлар салган гыйбадәтханә. Бу хакта киләсе чыгарылышта сөйләрбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай крае. Томск районында бердән-бер татар авылы музее Абатайда урнашкан. Ул 40 ел элек Том совхозы булган. Аны Шәүкәт Казаков